Үзәктә бүген 12 кеше эшли. Балаларның иң яратып йөргән берләшмәләренең берсе робототехника. Монда нигездә башлангыч класс укучылары шөгыльләнә. Педагог материалны проектор аша экранга чыгарып аңлата, лего роботлардан төрле конструкциялар җыю, мавыктыргыч уен кебек кенә тоелса да, башны да эшләтергә, вак кына детальләрне дә дөрес итеп җыярга кирәк. Безнең үзәктә инде 8 түгәрәк эшли. Бүгенге көндә инде безнең 207 бала йөри. Бу елны инде без экскурсия ясадык. Төп үзәк мәктәпләр килделәр, безнең Тукай мәктәбе, лицей, гимназия балалары килде. Һәм шул экскурсия вакытында балалар безнең эшчәнлекне күрделәр һәм түгәрәкләргә язылдылар. Бик кызыгып йөриләр. Техник модельләштерү түгәрәген башлангыч класс малайлары үз итә. Программа нигезендә ракета, авиа, авто, суда модельләштерү серләренә өйрәнү планлаштырыла. Габгади кәгазьдән башлап, юка плитка, картон, фанерадан да төрле модельләр ясап, район, республика бәйгеләрендә катнашырга өметләнә алар. Безнең кружокның инде исеме технический модель дип атала. Безнең модельләр ясыйбыз, самолетлар, роботлар, ракетлар ясарга мөмкинбез. Балалар бик теләп йөриләр. Инженерлык лабораториясе берләшмәсенә нигездә урта звено укучылары йөри. Фрезер станогында агачтан төрле модельләр, брелоклар, әзер материалга истәлек язулары төшереп була. 3D принтерда махсус пластиктан сувенирлар, макетлар ясыйлар. Укучылар паяльный аппаратларында да эшләргә өйрәнәләр. Авыллардан килеп йөрүчеләр шулай ук бар, но аларның саны әз. Киләчәктә менә авылдан килеп йөрергә теләгән булганнарны машина белән китереп алып китү мөмкинлеге булачакмы? Машина белән, автобуслар белән китерү, тәэмин итү пока хәзерге көндә инде безнең под вопросом, но киләчәктә ул проблема чишелер дип өметләнеп калабыз. Иҗат студиясе кыз балаларны үзенә җәлеп итә. Башлангыч класс укучылары белән педагог төсле кәгазьдән фоамиран, фетр, джут, гипс, цемент кебек материалларны кулланып, төрле сувенирлар, кул эшләнмәләре ясый. Кызлар исә handmade берләшмәсенә яратып йөри. Бу алда әйтеп үтелгән иҗат студиясенең дәвамы. Укучылар төрле сувенирлар, үй интерьерын бизәү өчен әйберләр, кәгазьдән үрелгән кәрзиннәр, вазалар ясый. Атласный ленталардан, репсовый ленталардан һәм фоамираннан резиночкалар, бантиклар, заколкалар, ободоклар ясарга өйрәнәбез. Аннары инде брошкалар да ясыйчакбыз. Бисердан, пайеткалардан, шулай ук полимерный глина белән дә кружкаларны аматор итеп декорировать итәргә өйрәнәчәкбез. Инглиз телен тирәнтен өйрәнү максатыннан оештырылган English Club берләшмәсенә башлангыч класс укучылары йөри. Укытучының һәр сүзен йотлыгып тыңлыйлар алар. Безнең инглиз теле кружогына 15-тән артык бала йөри. 2 группа инде 15 бала. Безнең инде башлангыч сыйныфлар күбрәк йөри. Чөнки башлангыч сыйныфта инглиз телен үзләштерсә, аларга бик файдалы булачак. Яңадан да инде укырга, үзләренә киләчәк тормышларында җиңелрәк булачак. Сәләтсез бала булмый, бары тик аның белән эшләргә, һәр башлангычын күрә белергә һәм үз вакытында ярдәм итәргә генә кирәк. Үзәктә алган белем балаларга киләчәктә һөнәр сайларга да, тормышта үз юлын табарга да ярдәм итсен иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.